Бисмиллахир-рахманир-рахим. Уразаны нәрсә боза? Әгәр Рамазан айында ураза тоткан кеше шул эшләрнең берәрсен белә торып гызырсыз эшләсә, аның уразасы бозыла. Шуның берсе ул Рамазан айында гызырсыз ашау, ичү яки дару кабул. Икенчесе Рамазан айында хатын белән җинси якынлык кылу. Әгәр кеше менә шуларны эшләсә, аның уразасы бозыла. Шул ураза Рамазан айында уразаны бозган өчен кеше Рамазан айы биткәч каза итеп көнен көнгә тотарга кирәк була һәм ул кафарат үтәргә тиеш. Кафарат ул Рамазан уразасын белә торып бозган өчен бу дөньядагы бирелгән җәза. Кафарат ул ягъни 60 көн рәттән эзмичә ураза тоту. Кафарат уразасын хатын кызлар тотканда, әгәр аларның шул уразалары хайз көннәренә туры килә икән, аны туктатып торалар һәм бу көннәр тәмамлагач, алар аны яңадан дәвам итәләр. Әгәр кеше җитди сәбәп белән 60 көнлек уразаны тота алмый икән, алар 60 фәкыйр мөселманнарның тамакларын туйдырырга тиешләр. Динсез кешеләргә кафарат бирелми. 60 фәкыйрнең ризыгы җитәрлек күләмдә һәм сыйфатлы булырга тиеш. Һәм шулай ук бирелергә тиешле ризыкның бәясен акчалата да бирергә була. Бер фәкыйргә 60 көн буе, яисә 60 кешегә бер көндә бирсәң була. Әгәр бөтен сумманы бер көндә бер кешегә генә бирәсең икән, бу көнлек кафарат кына булып санала. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: кем иманлы булган хәлдә әҗрен фақат Аллаһтан өмид итеп Рамазан уразасын тота икән, аның бөтен элекке гөнаһларын Аллаһ Тәгалә гафу итәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу.